Десятилетиями вы поднимали престиж Нурната, создавали условия жизни для населения, добивались высоких успехов. Нурнат всегда был на передовых позициях в республике. Хезмәтләренә күрә хөрмәте дә Загсын тантаналы залында районның мөхтәрәм шәхесләре, Тайсырның 100 еллыгы истәлек медален алучылар арасында җирле шагыйрә Фәүзия Мөхәммәтова да бар. Аның шигыренә районның гимнына әйләнгән Нурлатым эй Нурлат, шияләр һәм башка күп санлы җырлар иҗат ителгән. Язган шигырьләремдә шушы үзебезнең уртак ватаныбыз, үзебезнең телебез, үзебезнең динебез, бигрәк тә инде татар теле, татар халкы милләтебез өчен аларның үсешен арттыру өчен бөтен инде тырышлыгыбыз безнең Аккалфак оешмасының эшчәнлеге дә шунырга кайтып кала инде. Истәлек медаленә ия булучылар арасында 40 ел бергә гомер итүчеләр, Габдуләхәт һәм Мәдинә Сәйфетдиновлар гаиләсе, нефтчеләр, төзүчеләр, авыл хуҗалыгында озак еллар җитәкче урыннарда эшләүчеләр һәм башка һөнәрияләре. Россия бай тарихлы ил. Аның битләренә Нурлат районында бер урын алып тора. Шуңа да нурлатлылар бу бәйрәмне горурлык хисе белән каршылый. Сегодня наша великая страна. Бүген илебез зур бәйрәм, туган көнне билгеләп үтә. Без аның гражданнары үз илебез белән чиксез горурланабыз. Безнең бик матур илдә һәм узак яшисебез килә. Моның өчен бездән зур тырышлык сорала. Политическое значение этого праздника. Бу бәйрәмнең тарихи әһәмияте бик зур. Аның мөһимлеген еллар үткәч аңлыйбыз. Бүген Россия элекеге СССРның дәвамчысы һәм бүгенге көн күзлегеннән карап, аның үсешен бөтен дөньяда лидер булуын күреп, шул вакытта нигез салынганлыгын күрәбез. Сегодняшний день развития. Россия көне аның территориясендә яшәүче халыклар арасында бердәмлекне, татулыкны гәүдәләндерүче бәйрәм. Россия көне татулык, бердәмлек бәйрәме. Нурлатыбыз матурайды, яхшырды. Аллаһка шөкер. Сугышлар юк, ниләр юк, менә шулары яхшы.